Gündüzgü saat 11. Кичә, бүген, иртәгә. Сәлам дуслар. Эфирда кичә, бүген, иртәгә тапшыру. Көннең иң эксклюзив һәм кайнар яңалыгы. Ул да булса бүген үткәрелүче белем җәүһәрләре. Пиксель һәм нокта күңел түреннән бәйгеләренең җиңүчеләрен, 21-нче әдәби марафон финалистларын бүләкләү тантанасы. Күп төрле районнардан килгән талантлар программалаштыру һәм IT юнәлешләрендә үзләренең осталыкларын күрсәткән, шигърияткә булган мәхәббәтләрен исбатлаган. Китапның кадерен белгән милләттәшләребез бүген бер урынга пирамида концертлар залына җыелачак. Әлеге бәйгеләрдә катнашып, иң-иңнәре дип танылганнарны, җиңүчеләрне ачыклаячакбыз без бүген. Әлеге якты көннең онытылмас мизгелләре белән таныштыру өчен Белем радиосы бу чарага үзе барып кайтачак һәм сезгә барысын да төгәл ишеттерәчәк. Бездән аерылмагыз. Кичә, бүген, иртәгә. Hayırlı gün, muhterem icad seyirciler. İsənmisiz, hürmetli milletteşler. Bugün- Selam Kazan. Bugün biz bilim jawharlari bəygisi, Pixel һәм Nokta күңел түреннән бәйгеләренең җиңүчеләрен билгеләргә җыелдык.
Шулай ук бүген без 21 көн дәвамында әдәби марафонда катнашып, финалга үткән әдәбият сөючеләрне дә сәхнәбез төбендә күрербез. Иң актив китап укып беренчелекне яулаган районнарны билгеләрбез. Кадерле коллегалар, әйдәгез вакытны озакка сузмыйча тантанабызны башлыйк һәм беренче итеп сезне Татнетны үстерү фондының башкаручы директоры, Белем.ру компаниясының җитәкчесе, Белем җәүһәрләре әдәби марафон һәм Белем радиосының идея авторы Раил Мәүлет улы Гатауллинга тапшырыйк. Раил Мәдрәхим итегез, сәламләү сүзе сезгә. Хәйрле көн, дуслар. Исәнмесез? Менә инде күп вакыт үткәч, без янәдән пирамида сәхнәсендә, сез пирамида залында һәм якын арада сезне дә шушы сәхнәгә чакырачакбыз. Әмма ләкин инде аның составы бераз үзгәрә төште. Безнең әдәби марафон гына түгел, белем җәүһәрләре генә түгел, тагын шушы 1-2 елда тагын берничә бәйге проектлар барлыкка килде. Әлбәттә, иң беренче безнең бәйгеләр инде Белем.ру эшли башлаганнан дөнья күрде. 2010 елда без белем җәүһәрләре дигән конкурсны башлап җибәргән идек. Аннары инде белем җәүһәрләре конкурсыннан соң, IT конкурстан соң безнең яңа проектлар барлыкка килә башлады. Аның шундый иң зурысы ул мөгаен әдәби марафон проектыдыр. Аның слайдын сез карап киткәнсез, безнең егетләр инде аны әйләндереп тә куйганнар. Һәм безнең яңа проектларыбыз, аның берсе күңел түреннән дип атала. Күңел түреннән ул инде нәкъ кешенең моңын, җанын салып, хисләрен белдереп, халыкка туган телнең ахаңын, моңын ирештерә алу сәләте. Әлбәттә, мондый конкурслар күпмедер дәрәҗәдә бар, әмма ләкин без инде үзебезнең күңел түреннән проекттан Белем радиосы белән бәйләдек һәм әлеге барлык аудиоларны, эшләрне без Белем радиосында яңартырга һәм интернет челтәре аша, бу инде безнең интернет радио, анда инде кергәнсез беләсезләр, һәм менә бүгенге рух та шушы Белем радиосы рухы белән сугарылган. Һәм шулай ук безнең татар телендә түгел, рус телендә безнең күп милләтле халык берничә телдә эшли торган проектларыбызда киләчәктә булыр дип өметләнә калам. Pixel и точка, Pixel һәм нокта дигән конкурс, нәкъ менә ул иҗат белән IT арасында конкурс. Кеше үзенең иҗатын мәгълүмати технологиялар кулланып тормышка ашыра ала. Аның матур итеп рәсем ясарга, матур итеп видеосын ясарга, нәкъ менә шушы конкурс аша безнең катнашучылар әкренләп үсә баралар дип ышанып калабыз. Моның өчен махсус инде безнең Белем академиясе эшләп килә. Алар турында без әкренләп беләбез, барысында хәбәрдар булып торыгыз. Моның өчен Белем.ру порталыннан һәм Татнетны үстерү фондының проектларыннан аерылмагыз. Бергә булыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Айтишник киңәшләре. Сәлам, Белем радиосын яратып тыңлаучы дуслар. Бүгенге тапшыруда мин сезгә киңәшләр бирмәскә булдым. Ни өченме? Чөнки Белем җәүһәрләре Бөтенрәсәй IT бәйгесендә катнашып, җиңү яулаучыларны күрү белән сез үзегездә зур мотивация тоячаксыз. Әйе, аларны күрү белән минем сүзләрне сезнең тыңлап та торасыгыз килмәячәк. Алар бит иң-иңнәре. Хәзер без сезне аларның үзләре белән якыннан таныштырабыз. Айтишник киңәшләре. Ниндидер сайтлар, пикселләр, бетмәс төкәнмәс кодлар, программалар. Резидә, әллә информатика дәресләре исегә төштеме? Дөресен генә әйткәндә, Артем, уят булса да әйтим инде, мин бик өнә бетерми идем мин ул дәресне. Ә безгә менә миңа шәхсән бик ошый иде ул дәрес. IT безнең тормышыбызны гына түгел, барлык виртуаль һәм виртуаль булмаган дөньябызны чолгап алган популяр өлкә ул. Нәкъ менә шуңа күрә дә инде Белем җәүһәрләре бәйгесе бүгенге көндә бик кирәкле һәм бик актуаль бәйге. Инде сезнең дә бәйгебездә җиңү яулаган интернет проектларны күрәсегез киләдер, шуңа күрә әйдәгез алар белән таныша башлыйк. ВКонтакте социаль челтәрендә татарча иң файдалы һәм популяр төркем берләшмә номинациясендә җиңүчеләрне сәхнәгә чакырабыз. Лауреатларыбыз Көмеш Кыңгырау Республика газетасының ВКонтактедагы төркеме.
Рәхим итегез сәхнәбез түренә, хөрмәтле җиңүчеләр. Тиз генә. Мин сине шундый сагындым, төркеме. Дөрес сүзгә җавап юк, төркеме. Чо Google татар кызы, төркеме. Кара, татар телен популярлаштыручы интернет-проект. Әллә алар берсе дә юкмы монда? Кая? Кадерле лауреатларыбыз, биредәме, залдамы сез? Залда булсагыз, әйдәгез, рәхим итегез сәхнәбез түренә. 3-нче урын. Татар ядкәрләре, татар халкының уникаль ядкәрләрен яктыртучы проект. Һәм шулай ук 3-нче урында Ялкын журналы. 2-нче урын. Камал театрының ВКонтактедагы рәсми төркеме. Тәртип радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеме шулай ук. Һәм 1-нче урын Татар электрон китабы Тат Элкит. Татар телендә татарлар, Татарстан турында электрон китаплар. Алкышларны кызганмыйбыз, дуслар, әйдәгез тагылырга. Алкышлавалык җиңүчеләрне риза әйдәбез, капламыйк. Шиткәрәк китеп. Дөнья күләм белем җәүһәрләре IT бәйгесенең җиңүчеләрен котлау өчен сәхнәгә хөрмәтле кунакларыбызны чакырабыз. На сцену для награждения победителя в номинации «Самое полезное и популярное татароязычное сообщество» в социальной сети ВКонтакте приглашаем заместителя руководителя отдела переводов Марию Андреевну Рудь и менеджера по локализации Андрея Леонидовича Минчукова. Просим вас подняться на сцену. Здравствуйте. Добрый день. Ребята, мы очень рады уже 5-й раз присутствовать на церемонии награждения, участвовать в отборе победителей лучших сообществ ВКонтакте на татарском языке. Мы рады уже в который раз приезжать в Казань, несмотря на пандемию, несмотря на все невзгоды, мы приезжаем сюда. У вас здесь очень красиво, особенно сейчас под Новый год. У вас здесь очень вкусная еда. И в этом году, когда мы участвовали в отборе победителей, мы обратили внимание, что многие, во-первых, стало гораздо больше участников конкурса, это очень здорово, было гораздо интереснее оценивать сообщество, и в то же время мы заметили, что многие люди участвовали со своих личных профилей, то есть пытались не сообщество представить на конкурс, а личный профиль. Мы как бы ценим это старание, но в рамках конкурса оценить личный профиль мы не можем, потому что сообщество — это немножко другой инструмент, с другой сущностью, с другой функциональностью. Там много всяких крутых штук есть, в том числе для монетизации. Сейчас об этом пару слов скажет Мария. Добрый день, очень рада быть здесь. Андрей начал говорить про монетизацию. ВКонтакте есть очень много инструментов для монетизации сообществ. И если вам будет интересно, вы можете подойти к нам после конкурса, обязательно поделимся информацией. Совершенно не нужно стесняться такого вопроса, потому что вы делаете очень крутой, качественный контент, делаете его на родном языке, делаете его с большой отдачей, и важно, чтобы это приносило пользу и вам в том числе. Огромное спасибо, что дали возможность быть здесь и прикоснуться к культуре региона, ознакомиться с татарским языком. Очень рада быть. Спасибо. Спасибо вам большое. Андрей, у вас какой вопрос? У меня вопрос, там, кажется, перепутали дипломы, у нас подарки по местам просто распределены. Ага. Хорошо, тогда мы называем места у вас и для лауреатов есть? Только для 3-2, 2, 1 Хорошо. Өченче урын татар ядкәрләре, татар халкының уникаль ядкәрләрен яктыртучы проект. Сез сәхнәдәме? Их нет. Шулай ук 3-нче урын, также 3-е место Ялкын журналы. Алкышлар астында котлыйбыз сезне. 2-нче урын, 2-е место Камал театрының ВКонтактедагы рәсми төркеме. Тәбрик итәбез сезне. Шулай ук 2-нче урын, также 2-е место Тәртип радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеме. Һәм 1-нче урын, 1-е место Татар электрон китабы Тат Элкит, татар телендә татарлар һәм Татарстан турында электрон китаплар. Монда мы безнең 1-нче урынны яулаучы җиңүчебез. Димәк, юк, их тоже, видимо, нет, но подарки обязательно найдут своих победителей. Спасибо вам большое. Мы провожаем вас под аплодисменты. Хөрмәтле җиңүчеләребез, сезне дә алкышлар белән залыбызга озатабыз. Рәхмәт сезгә актив булганыгыз өчен, катнашканыгыз өчен һәм шулай ук социаль челтәрләрдә актив булганыгыз өчен. Тагын бер кат алкышлыйк әле җиңүчеләргә.
зур эш башкаралар. Белем Вики. Привет, наши дорогие слушатели! С вами передача Белем Вики и ее ведущая Алия Мингазова. Сегодня я расскажу вам о конкурсе Белем Жаухарлары. Конкурс был основан в 2010 году. За все годы в конкурсе было представлено более 900 интернет-проектов на татарском языке. Победитель конкурса в номинации «Татарша Википедия Устюрюда Инзур Решкарскан Википедия» с никнеймом Амир только в этом году разместил и перевел 2600 статей на татарском языке. Хәзер без татарча Википедияны үстерүдә иң зур өлеш керткән Википедия номинациясендә җиңү яулаган конкурсантларыбызны чакырабыз. 3-нче урын Абдулла Айрат улы Хамидуллин һәм Ирек Рүзәр улы Хайрулла. Менә шулай дип язылган. Монда малар. Рәхим итегез. 2-нче урын Габидуллин Илнур Илсур улы һәм Рәзинә Тимәндарова. Һәм 1-нче урын Әмир Саматов. Курыкмагыз, рәхим итегез, сәхнәбез түренә. Җиңүчеләрне котлау өчен сәхнәгә ел Википедиячесе 2018 Россия халыклары телләрендәге Википедиячеләр мега проектында катнашучы халыкара төрки телле Википедиячелар төркемнәре әгъзасы Татарча Википедияның идарәчесе Фатхуллин Фәрхәт Наил улын чакырабыз, рәхим итегез. Моның хәтлек Википедия сүзен хәбәрдән әйткәнем юк минем. Халқымыз сәхнәдә 5-сеннән 3 призерны күрәсез. Иң беренчедән сезнең каршыгызда Википедиячылар 5-нче тапкыр чыгыш ясый. 4 елдан бирле менә Россия волонтерлары оешмасы һәм дә татар телле волонтерлары берләшмәсе рәсми булмаган бер берләшмә буларак татар телебезне дөньяның бөтен электрон системаларга кертеп баручы волонтерларны барлыйбыз. Һәм дә Раил әфәндегә Белем.ру һәм Татнетны үстерү фондына менә шундый мөмкинлек өчен шын күңелебездән рәхмәт әйтәбез килә. Бөтенесе турында сөйләмим. Быел безнең ул Белем Җәүһәр Татарча Википедия Белем Җәүһәрләре шикләрендә әйтик 5 айлык марафон дип әйтсәм дөрес була. 1 майдан 31 сентябрьгә кадәр узган иде. Менә бу арада критерийларга туры килгән безнең 44 катнашучы булды. Алар арасында Әмир әфәндене аеручы телгә аласы килә. Бу арада ел дәвамында күп мәкаләләр язганын инде әйттеләр. Бу арада 300,000 сүздән артык күләмне кеше менә бушлай дөньяга мәңгелеккә тапшырды дип статистик ягыннан. Һәм дә һәрберсе монда эшесе генә 44-сенең кем икәнен белмибез дә. Һәм менә шундый чараларда аларга ниндидер бүләкләр бирү, Раил әфәнде аркылы үзебез башка чараларда аркылы тану, күрү, танышу мөмкинлеге буларак күрәбез. Әлбәттә, татар телен төрле мәгълүмат системаларга кертү буенча эшчәнлекне әле дәвам итәсе. Алар менә монда басып торган призерларыбыз яза торган мәкаләләрен карарга теләсәгез, Әмир әфәнденең соңгыларыннан Белем.ру радиосы турында беләсездер шундый проектны. Төрле Үзбәкстан өлкәләре, вилаятләре турында, Киров Җәмигъ мәчете турында мәкаләсе һәм язулары. Аннар әлбәттә бу мәсьәлә әйберне язасын гына түгел, аны бит яңартып тору да кирәк. Ягъни берәр артистыбыз
яңа бүләкне алса, яки яңа үгеләргә чыкса, аны да теге послужной спискына кертәсең. Ягъни эш чиксез, кайчан булса, сезнең теләгегез булса, бу эшчәнлектә катнашсагыз, шат булырбыз. Шуның белән тәмам. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәрхәт әфәнде, һәм беренче урынны яулаган Әмир әфәнде Саматовка кубок һәм бүләкләр тапшыруыгызны үтенәбез. Кулын кысып, Әмир әфәндем уңышлар теләп, кайнар алкышлар астында тәбрик итәбез сезне. Беренче урын сезнеке. Һәм әлеге алкышлар да сезнеке. Һәм алкышлар астында сезне залыбызга озатабыз. Рәхмәт. Алга таба да актив булыгыз. Телебезне үстерүдә шулай бергәләшеп хезмәт итик. Рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, безнең бәйрәм кичәсен җыр дәвам итә. Эх, биисе килә җыры белән сәхнәдә Мәликә Юнысова. Каршы алыгыз. Фәрин! Рәхмәт сиңа. Молодец. Эфирда Білім Ньюс тапшыруы. Білім радиосы сізні республикада һәм дөньядағы мөһим білім яңалыклары белән таныштырыр. Ә хәзер яңалыкларга күчик. Бүген Казан шәһәренең Пирамида концертлар залында дөнья күләм білім җәүһәрләре IT бәйгесенең җиңүчеләрен тәбрикләү бара.
ВКонтакте һәм Википедия вәкилләре инде 2 номинациядә җиңүчеләрне котладылар. Ә хәзер без мәгариф, фән, билем һәм милли тәрбия өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект, мәдәният, туризм һәм милләтләр дуслыгы өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект, сәясәт, эшмәкәрлек һәм икътисад өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект, иң файдалы һәм популяр татарча видеоблог, видеоканал һәм иң файдалы популяр татарча мобиль сервис, скрипт яки кушымта номинацияларында җиңүчеләрне беләчәкбез. Бездән аерылмагыз. Сезнең белән һәм сезнең өчен Белем радиосы. Сәхнәгә Белем җәүһәрләре бәйгесенең киләсе номинацияләрендә җиңүчеләрне чакырабыз. Мәдәният, туризм һәм милләтләр дуслыгы өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект номинациясендә җиңүчеләр. Лауреатлар: Авыл туризмы. Питер.Татар, Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсе татарларының мәгълүмати яңалыклар порталы. Хөрмәтле лауреатларыбыз, мондамысыз? Юк, ахыры. Лауреатларыбыз юк. Бик зур рәхмәт. Алайса без 3нче урынга күчәбез. 3нче урында Казан утлары журналы сайты. Күренә. Казан утлары журналының вәкиле Эсаман белгеч Алина Хабибуллинаны сәхнәгә чакырабыз. 2нче урын Камал театрының рәсми сайты. Ныкрат газетасы сайты, шулай ук 2нче урын. Һәм 1нче урында Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең официаль төркеме. Нишлисез инде? Гел җиңеп торгач менә шулай чыгарга туры килә кабат. Алдагы номинацияга күчәбез. Мәгариф, фән, белем һәм милли тәрбия өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект номинациясендә җиңүчеләр. Лауреатлар: Саф балалар радиосы, Эзле битләр сайты, Абдинова Зилә Әфтах кызының шәхси сайты, Татарханә, Хәсәнова Гүзәлия Габделнур кызының шәхси сайты, Якты яз Наилә Гафарованың шәхси сайты. Бу лауреатлар, рәхим итегез, сәхнәбез турына тиз-тиз генә. 3нче урынны яулаучылар. Түбән Күйек төп гомуми белем бирү мәктәбе сайты. Туган ягым гөлләр иле. Татар теле һәм әдәбияты укытучысының шәхси сайты. 2нче урын Көмеш Кыңгырау Республика газетасының сайты. Гаяз Исхакый порталы. Алкышлар булмагач, мин 1нче урынны игълан итә алмыйм. Менә шулай, бик зур рәхмәт. Әлеге номинациядә 1нче урынны яулаучылар. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Татарча онлайн мәктәп сайты. Җиңүчеләребезне котлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән арадашлык бүлеге мөдире Фәйз Рахманов Айрат Шамил улын чакырабыз. Рәхим итегез, Айрат әфәнде. Айрат Шамилевич, биредәмесез? Айрат Шамилевич, юк күрәсен, килеп җитмәгән, алайса сүз Раил Мәүлетовичка. Мәдәният министрлыгы белән инде күптән хезмәттәшлек итәбез һәм Айрат Шамилевич, менә күп кенә кешеләр авырып торалар соңгы вакытларда, шуңа күрә авыру сәбәпле әзенә килеп җитмәгән дип әйтте. Һәм нәрсә әйтәсе килә безнең әлеге конкурска ни өчен сүз алырга чыктым. Мәгариф, мәдәният номинациялары ул әлеге конкурсның иң беренчеләреннән 10нчы елдан башлап килде. Һәм шушы 13 тапкыр конкурс үткәрелү кысаларында безнең монда дистәләрчә, йөзләрчә мәгариф хезмәткәре үзләренең бүләкләрен алды, мәдәният хезмәткәрләре үзләренең бүләкләрен алды. Һәм аның киләчәге тагын да дәвамлы булсын иде. Шуны әйтәсе килә. Һәм менә безнең тагын бер сәбәбе ни өчен чыкты? Без инде һәр вакытта камилләшергә тырышабыз. Элек һәр бер номинациядә беренче урынны беренә генә бирә идек. Әмма ләкин
эш күләме, алар һәр вакытта да аерыла. Гади мәктәптә эшли, сайт ясый торган команда яисә бер кеше һәм зур дәүләт структурасы булса, шуңа күрә безнең бүгенге номинациядә сәхнәдә кешеләр күбрәк һәм киләчәктә дә шулай булыр дип ышанып калам. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле җиңүчеләребез. Алкышлар белән сезне залыбызга озатабыз. Менә тагын бер кубок чыгып килә әле безнең. Бүтән беренче урын яулаучылар да кубоклы булдымы? Котлыйбыз сезне. Һәммәлек алкышлар сезгә. Һәр берегез белән чын күңелдән сокланабыз, горурланабыз һәм уңышлар телибез. Ә без инде дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Якшәмбе кичендә. Исәнмесез, Белем радиосын тыңлаучы дусларыбыз. Сезне янәдән якшәмбе кичендә тапшыруында сәламлыйбыз. Бүген студиябызда кунакта бик матур гаилә. Күпләребезнең яраткан һәм хөрмәтле артистлары, остазлары һәм аларның уллары. Аларны Белем радиосында күрүебезгә ихластан шатбыз. Сәхнәбез түрендә иң талантлы гаиләләрнең берсе Илназ һәм Гүзәлбах гаиләсе. Кадерле дуслар, алкышлар белән каршы алыгыз. Белем радиосының якын дуслары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Бахлар гаиләсе менә алар. Алкышлар белән каршы алыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Hayırlı günler. Marcel, Ramil, Kamil, İlnaz Baklar. Hadi istağım bir tapır başı gelin. Kamil, Ramil, Marcel, İlnaz Baklar, Kamil, Güzel İdrisova. Büyük rahmet. Rahmet. Şöyle tağı jırnayında barızga da mehabet dilep jırlap gidesimiz kile. Sin kirek barızga da mehabet dilebіз. Yaratıp ham yaratılıp yaşarga yazsın. Haydar Ahmet sözleri İlnaz Bakı'yı
Син кирәк дип яшәргә ясың бу матур дөньяларда. Мәхәббәт шын булса, гомергә бер була. Син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадан син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Җырның кул шугатырга нурына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син кирәк юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах. Зур рәхмәт. Изгибаны гаилә, алкышлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Быел белем җәүһәрләре бәйгесендә барлыгы 7 номинация. Һәр номинация үзенчәлекле, һәр номинация кызыклы, һәр номинация мөһим. Резидә беләсеңме, 2010 елда Мәгариф министрлыгы белән әлеге конкурсны башлау җибәргәндә алдагы номинация бөтенләй юк иде. Кызык. Сәясәт, эшмәкәрлек һәм икътисад өлкәләрендә иң файдалы һәм популяр интернет-проект номинациясендә җиңүчеләрне игълан итәбез, дуслар. 3нче урын. Сәясәт. Кара, ак. Чыгабыз 2нче урын Ватаным Татарстан газетасы. Алкышлыйбыз. 1нче урын. Казан шәһәренең җирле үзидарә органнарының рәсми порталы. Әллә берсе дә юкмы? Ахрысы юк. Алайса дәвам итәбез. Иң файдалы һәм популяр татарча видеоблог, видеоканал номинациясендә җиңүчеләр. Лауреатлар. Татарлар йөгерә проекты. Шулай язган подкасты һәм Гаяз Исхакый порталы. Бармы биредә лауреатларыбыз? Әйдәгез рәхим итегез сәхнәгә. 3нче урын. Мәңгелек татар әдәбияты. 2нче урын. Камал театрының рәсми видеоблогы. Эльвир әфәнде, тагын бер чыгасыз инде. Һәм 1нче урын Питер.татар. Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсе татарларының мәгълүмати яңалыклар порталы.
3-нче тапкыр чыкканда Камал театрының, Гаскар Камал исемендәге Академия театрының директоры Эфир Якупов сүз бирәсең диде, шуңа күрә сүз бирмичә булдыра алмыйм. Сүз бирәбез Эфир әфәнде, сүз сезгә. Хәерле көн. 3-нче тапкыр сәхнәгә менгәнсез, бердән микрофон тоттырмыйсыз, мин тәм гадәтләнмәгән. Сәхнәгә менгәч сөйләргә кирәктер. Барыгызны да котлыйм, менә бу шундый матур, якты бәйрәм белән. Чыннан да интернет ул без аны тормышта кулланабыз һәм ансыз инде яшәүне дигән күз алдына китермибез. Ә менә бу миллилекне анда үстәү, ул бигрәк тә әйбәт. Шул ук вакытта театр сәнгате ул тере сәнгать. Тамаша залларына килегез, чакырабыз, көтеп калабыз. Һәм инде тере артистларны да күрерсез. YouTube каналында баруын бар, әмма дә ләкин театр ул тере сәнгать. Шуны да әйтеп китәсем килә. Без күптән түгел генә ачтык Татар театры тарихының мультимедия комплексы. Ул Шәрек клубы дип атала. Камал театрының каршысында гына Татарстан 8 урамында. Ул бик кызыклы булыр иде барлык укытучыларга да һәм балаларга да. Анда менә мультимедия технологиясе белән безнең татар театрының тарихы күрсәтелә һәм бар. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Ә хәзер иң файдалы һәм популяр татарча мобиль сервис скрипт яисә кушымта номинациясенә күчәбез. 3-нче урын Питер.Татар, Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсе татарларының мәгълүмати яңалыклар порталы. 2-нче урын Тәртип радиосының мобиль кушымтасы. Шул йөзләр. Бу номинацияләрдә җиңүчеләрне һәм аларны тәбрикләү өчен Татар информ мәгълүмат агентлыгының Татар редакциясе баш редакторы, Белем җәүһәрләре бәйгесенең жюри әгъзасы Рәмис Нурмөхәммәд улы Латыйповны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхмәт. Барыгызга да хәерле көннәр, барыгызны да сәламлыйм. Һәм беренче чиратта мин рәхмәт әйтәсем килә безне барыбызны да шушында җыйган, шушы проектларга нигез салган Раил Гатауллинга. Ул менә ничә еллар буена шушы эшчәнлекне алып бара, һәм уңышлы алып бара, чөнки менә шушындай зал җыелган икән. Бу инде аның эшенең нәтиҗәсе һәм шулай ук сезгә барыгызга да зур рәхмәт. Менә татар интернетының, татар милләтенең үсешенә шундый өлеш керткәнегез өчен. Аеруча минем рәхмәт әйтәсем килә иде. Менә мин беренче тапкыр жюри әгъзасы булып катнаштым, жюридә катнаштым, жюри эшчәнлегендә. Минем аеруча зур рәхмәт әйтәсем килә иде безнең укытучыларыбызга. Кайда авыр фронтлар шунда инде һәр вакытта да һәм һәр вакытта да алар үзләренә бирелгән шушы эшне җиренә җиткереп башкарып чыгалар. Әйдәгез әле укытучыларга рәхмәт әйтеп бер алкышлыйк әле. Ни өчен дисәм, менә әгәр дә без Яндекстамы, Гуглдамы ниндидер яңалык эзли башлыйбыз икән, әле безнең татар матбугаты язган мәгълүмат чыкмый, әмма укытучыларныкы инде чыга. Алар язганнар безнең бөтен татар шәхесләребез турында да шушы мәгълүмат ул безнең теге Яндекстагы, безнең поисковиклардагы татар интернетындагы зур бер өлешне алып тора. Һәм аларны бу бәйрәм аларны да беренче чиратта аларны да котлау дип уйлыйм мин. Минем тагын бер шундый фикер әйтәсем килә иде. Бу эшләр арасында менә бик уңышлылары бар. Дөрес бик сыйфатлы булмаганнары да бар, әмма алар да үзләренчә тырышып эшләгәннәр. Менә шушы эшләрне бәлки ничектер уңышлы эшләгән укытучылар аларын белән тәҗрибә уртаклашу форматында берәр онлайн семинарма шундый бер әйбер бәлки оештырыргадыр, алар үзләренең киңәшләрен бирсәләр, калганнарга да файдалы булыр иде дип уйлыйм мин үзем. Мондый теге тәҗрибә уртаклашу ул һәр вакытта да файдалы булачак. Барыгызга да менә шушы бәйгедә катнашканыгыз өчен рәхмәт һәм киләчәктә дә мин уйлыйм, менә бу безнең татар интернеты үсештә булыр. Ә ул инде теге безнең хәзерге вакытта сез никадәр мөһим икәнен үзегез белеп торасыз. Рәхмәт барыгызга да. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Алкышлыйбыз җиңүчеләргә һәм Монда инде дипломнар барысы да тапшырылган, бары тик җиңүченең кулын гына кысасы калды Рәмис абый.
Бик зур рәхмәт. Һәм алкышлар белән залыбызга озатабыз сезне. Мин инде менә Рәхим итегез. Ризалә апаның да сүзе бар. Рәхим итегез, Ризалә апа. Гафу итегез сценарийны белдергәнгә. Әссәламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә әлеге бәйгегә. Дөньяда FM яшьлекләре аркылы гына түгел, интернет дөньясында да тәртип булдыру ул бик зур нәрсә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе булышсын бу залга гомумән милләт өчен борчылган, кыйбласы бер булган кешеләр җыелган. Бер генә кичкенә эштә юк дөньяда. Нәни генә өлеш кертә алсак та шушы эштә без үзебезне бик бәхетле тоярга тиешбез. Һәм күмәклектә кеше икәнен онытмаска тиешбез. Интернеттамы, FM яшьлектәме, гомумән дөньядамы тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый. Кайда да тәртип булсын, бергә булыйк. Бик зур рәхмәт барыгызга. Амин. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Менә инде мин Дөнья серләре ачыла, белем радиосы аша. Üçüncü tavga başlap karayım inде. Әйдә. Менә мин сизем, тоям монда барысы да менә бит булдыралар, каналлар, сайтлар ачалар дип куанып утыралар. Ләкин әле ул сайтларны, каналларны ачу бер эш. Аларны бизәү, аларны яңартып туру ансы инде тагын да зуррак икенче эш бит. Шулай бит бездә. Шулай һәм белем җәүһәрләрендә Гран-при беренче урынны алган җиңүчебез 3 ел дәвамында үзенең белем җәүһәре исемен лаеклы саклаган проектларга бирелә. Быел җәүһәрләрнең җәүһәре исеменә, ягъни Гран-прига Шаян ТВ телеканалының рәсми сайты лаеклы булды. Әйдәгез, Шаян ТВларны алкышлар белән каршы алыйк. Сәхнәбез түренә рәхим ит, Шаян. Менә бит алар. Менә бит ул. Дәрәҗәле Гран-при дипломын һәм кубогын тапшырырга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идарәсе башлыгы Илгиз Илдар улы Халиковны чакырабыз. Шаян ТВ кара булырсың шәп бала, шулаймы? Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле дуслар, мөгаллим-мөгаллимәләр, укучылар һәм гомумән татар дөньясында менә шундый кыю адымнар ясаучы безнең битараф булмаган милләттәшләребез. Беренчедән сезгә кайнар сәламнәр безнең министрыбыз Хәдил Сургайуллиннан, барлык безнең командабыздан. Менә безнең эшчәнлекне дә бүген бәяләделәр сәхнәгә менеп инде. Кубок алырга өлгердем. Хәзер инде менә шундый миссия Гран-прига лаек булган безнең оешмабызны бүләкләү һәм кыска гына бер мәгълүмат әйтеп үтәсе килә. Күптән түгел генә Шаян каналының туган көне булды. Сез беләсез, 2018 елда әлеге проект гамәлгә ашырылды. Һәм инде әйтергә кирәк, ул Мәгариф һәм фән министрлыгының бинасы кысаларында барлыкка килде. Күп санлы җыелышлар, күп санлы утырышлар һәм инде төрле экспертлар белән уйлашулар, фикерләшүләр һәм нигездә безнең тәүлек буе эшли торган балалар телеканалыбыз бар һәм инде аның шундый матур күркәм сайты бар. Бүгенге көндә сез барыгыз да аны үз күзегез белән күрәсез. Яшь буынны тәрбияләүдә аның роле искиткеч бәйләп бетергесез һәм инде әлбәттә аларга уңышлар телисе килә. Һәм шулай ук әлеге бәйгене оештырган безнең Раил Мәүлид Гатауллинга рәхмәт сүзләре аның командасына. Эшкерсез егет үзенең шактый кызыклы проектларын тормышка ашыра һәм менә бүген сәхнәдән әйтелеп кителде. Ул иҗат белән заманча технологияларны берләштерә һәм монда минемчә иң төп безнең кыю адымнарыбызның берсе. Чөнки иҗат һәм заманча технологиялар ул безнең телнең, татар теленең кулланылыш даирәсен киңәйтә генә. Шуңа күрә уңышлар, инде барыбызга да әйдәгез бер алкышлап алыйк әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай итеп, җәүһәрләрнең җәүһәре исеменә, ягъни Гран-прига Шаян ТВ телеканалының рәсми сайты лаек булды. Әлеге бүләкне Шаян үзе һәм СММ белгеч Руслан Хафизов кабул итә. Котлыйбыз сезне, Шаян ТВ. Чын күңелдән. Безнең күршеләр бит бездә. Шулай. Куатмыйсың. Бик зур рәхмәт. Тәбриклибез сезне.
қолымнан тұтып қана түсірді бір күнәсі. Нашар көрінәдір анда. Hünər ilinə səyahət. Xeyirli kun, qadrli radio tыңлаучыларыбыз. Сіз Білім радиосындағы шираттағы Hünər ilinə сәяхәт тапшыруын тыңлайсыз. Микрофон қаршында мен, Қиямов Ихтияр. Бүгін бізде қонақта Қозан технология һәм дизайн күллияты. Хисамуддинова Мәлика Рүстәмовна жетекшілігіндегі Арнова мода театры студентлары сізнің иқтибарға өзлерінің татар яшьләре коллекция авторы Гордеева Надежда Павловна һәм Наследие мирас коллекцияларын тәкъдим итә. Коллекция авторы Мансурова Тонзилә Әдһәм кызы. Сезне Казан шәһәре технология һәм дизайн колледжы кызлары сәламли. Каршы алыгыз үзләрен. Бездә тынмас йөрәк типкәнен һәркем белә. Җаның бие туктама, туктама дия. Иң чибәр кызларда елмая кызыктырып, бие таңга кадәр барсын да онытып. Бу җырны ишеткәндә артыннан кабатлап, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә, бие дустым туктама, туктама бердә. Тавышыңны ишетеп күршеләр менсә дә, бие таңга кадәр күршең белән бергә. Бу җырны ишеткәндә артыннан кабатлап, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Яраткан кешең сине яратмыйм дисә дә, бие дустым туктама, туктама бердә. Бүгеннән ни булса да нишләргә беләсең, бие дустым гомрең заяга үтмәсен. Бу җырны ишеткәндә артымнан кабатла. Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Иң шәпләре, татар яшьләре,
Шундай матур коллекция. Минем шушы күлмәкләрне киеп бер фотосессия ясыйсым килә башлады ихтияр. Матур итеп фото-видеолар төшерү, объектив аша бары иң матур кадрларны гына үткәрү бер дә җиңел эш түгел ул. Әмма бик кирәкле. Бүгенге көндә безнең бар дөньябыз визуальләшкән һәм һәрвакыт матурлык һәм презентация белүне сорый. Хәзер сәхнәгә чыгучы егет-кызлар булар турында инде күптән беләм, чөнки алар иҗади бәйгебезнең җиңүчеләре. Белемру җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте Татнетны үстерү фонды коммерцияле булмаган оешмасы белән берлектә Пиксель һәм Нокта республика күләм иҗади эшләр конкурсы игълан иткән иде. 3 юнәлеш 18 номинациядә үткәрелгән әлеге бәйгегә бер айдан артык вакыт аралыгында барлыгы 282 эш кабул ителде. Алар арасыннан 6 җиңүче һәм 12 лауреат сайлап алынды. Әйдәгез, бәйгедә җиңүчеләрне сәхнәгә чакырыйк. 3-нче урын Михайлова Виктория, Әгерҗе районы. Шулай ук 3-нче урын Шакиров Раил, Минзәлә районы. Һәм шулай ук 3-нче урын Мөхәммәтшина Зәринә, Апас районы. Сәхнәбез түрендә көтәбез сезне, егетләр, кызлар. 2-нче урын Гордеева Диана, Кукмара районы. Һәм шулай ук 2-нче урынга лаек булды Сабирова Ойзирәк, Актаныш районы. Һәм безнең 1-нче урын яулаган кешебез Казан шәһәреннән Кәримуллина Адилә. Җиңүчеләр һәм лауреатларны бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы цифрлы трансформация үзәге, мәдәният, мәгариф һәм яшьләр сәясәте өлкәсендә цифрлы трансформация бүлеге җитәкчесе Вәлиева Нәзлегөл Фәнис кызын һәм Белем.ру компаниясе җитәкчесе, бәйгенең оештыручысы Раил Гатауллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле Татнетны үстерү фонды бәйгеләренең җиңүчеләре, финалистлары, килгән кунаклар. Сезне барыгызны да шундый матур бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәмен. Ирешкән уңышларыгызда тукталып калмыйча, яңадан яңа үрләр яуларга насыйп булсын сезгә. Алдагы тормышыгызда да яңа мөмкинлекләр һәр вакытта ачылып торсын. Сез әфәрин, котлыйм сезне. Әйдә итәс килә безнең күбрәк яшьләр заманча технологиялар белән кызыксынсалар, сезнең улларыгыз, сезнең оныкларыгыз һәм инде монда утырган арада сезнең яшьтәшләрегез, менә яшь егетләр, кызлар әйтәм, бергә эшләүгә бу күңелле дә һәм бик зур, бик көчле, бик ныклы проектларны бары тик бергә эшләргә була. Шуңа күрә мин инде мәктәпләрдә монда әгәр дә укытучылар утыра икән, bir укучыны гына түгел, 2 укучыны гына түгел, команданы күтәрегез. Һәм менә бу командадан сезнең зур проектлар үсеп чыгачак. Киләчәктә уңышлар телибез. Зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунакларыбыз. Талантлы егет-кызларны көчле алкышлар белән әйдәгез, сәхнәбез түреннән озатып калыйк. Матур бүләкләү тантанабызны җыр белән дәвам итик. Каршы алыгыз, сәхнәдә яраткан җырчыларыбыз Гөлназ Шәрифҗанова, Гүзәл Идрисова, Айгөл Шәйхетдинова, Лилия Муллагалиева һәм Зәмирә Куприянова. Әниләр һәм бәбиләр проектының әниләрен сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз, дуслар. Файдалына булсак та без, әни булып
Senin hünerlerin şığılın orta bara Minin eşinin matorar Yine bendesiz tamam Nerede bezini kaderler Yaratıp yaşamam Ömür boyu bəxtli bul Balağayım bəbkəyim Şın көңелден бәхетлі Син ağaziz ənkəyim Ömür boyu bəxtli bul Balağayım bəbkəyim Şın көңелден бәхетлі Син ağaziz ənkəyim Muhterem tanışışlar, әнилер, bu sahnede bugün sizin bilen şuraşuğumuzga biz şun көңілден şapız. Çünkü milyon tapkır edipler yazsalar da, müngerlegen tapkır, milyonlar tapkır her kalıkның tilinde en büyük isim deyip kabatlanıp tursa da, lekin bu gına azdır kibik, hatın kızның, әниlerinin büyüklügün, onlarның kerekligin, onlarның zorluğun izbatlar için. Şuna göre de, men o'zimizning shu әnilerimiz isminden şuna aytır idim. Balalarımız isen sağ olsun. Köklerimiz tinch bo'lsin. Onlarga bir vaqtda da so'g'ish oshisin ko'riga yozmasin. Hem endi isen sağ bo'lib, parlı bo'lib, bolalarimizni o'zimizga o'stirishga nasib etsin deydi Alloh taolo. Hem aldagi jirimizda naq mana bolalarga Fatiha deb ataladi. Birga jirlaymiz. Aydagiz bu jirni barig'iz da bilasiz. Kuşlardan kanat düzgeç, kanatlardan kuvvet
Әниләр һәм бәбиләр проекты. Беләсезме, иң шәп, иң яратып һәм иң ошатып эшләнә торган эш нинди ул? Уйлап карыйм, нигәдер башка бер нәрсә дә килми әле. Я, нинди инде? Эх, яшьләр, күңел кушканны эшләү. Әллә бәйгебезгә кинаялыйсың инде, Артем? Юк, турысын әйтәм. Бәйгедә катнашкан һәр кеше шигырьләрен күңел түреннән үткәреп, яратып башкардылар. Әйе, һич шиксез шулай. Шуңа күрә жюри әгъзаларына җиңүчеләрне билгеләү бер дә җиңел булмагандыр. Шулай да иң-иңнәр инде билгеле. Һәм аларны сез дә күрергә һәм ишетергә лаеклы. Күңел түреннән. Күңел түреннән. Россия күләм иҗади конкурс Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән Татнетны үстерү фонды коммерцияле булмаган оешмасы һәм Белем радиосы тарафыннан оештырыла. Конкурс әдәбият белән кызыксынган талантларны барлау һәм катнашучыларның иҗади потенциалын ачу, классик һәм заманча әдәби әсәрләрне уку белән кызыксындыру максатларыннан үткәрелә. Конкурс 5 номинациядән тора. Үзе иҗат иткән лирик әсәрне иң яхшы башкаручы, танылган шагыйрьнең лирик әсәрен иң яхшы башкаручы, үзе иҗат иткән проза әсәрен иң яхшы башкаручы, танылган язучының проза әсәрен иң яхшы башкаручы һәм иң яхшы видеоролик. Хәзер рәхим итеп каршы алыгыз. Күңел түреннән бәйгесе җиңүчеләрен. Аларның исемнәрен сез экранда күрә аласыз. Үзе иҗат иткән лирик әсәрне иң яхшы башкаручы номинациясендәге җиңүчеләребез 6 яшьтән 12 яшькә кадәр. Фәррахов Ислам, Әгерҗи районы. Якиева Азалия, Минзәлә районы. Габдулова Иделия, Саба районы. 13 яшьтән 18 яшькә кадәр Галимова Илүзә, Әгерҗи районы, Ибатуллина Эвелина, Әгерҗи районы, Нуриева Алия, Ярчаллы шәһәре. 19 яшьтән өлкәнрәкләр категориясе Гәрәева Лениза, Баулы районы, Булатова Лилия, Казан шәһәре, Мөбәрәкшина Алия, Идел буе районы, Казан шәһәре. Рәхим итегез, кадерле җиңүчеләребез. Хәзер без танылган шагыйрьнең лирик әсәрен иң яхшы башкаручы номинациясенә күчәбез. 6 яшьтән 12 яшькә кадәр категориядә. Валиева Олимә, Идел буе районы, Казан шәһәре. Шаймухәммәтова Регина, Мөслим районы. Шулай ук Гатина Гөлназ, Нурлат районы. 13 яшьтән 18 яшьлекләр. Хабибуллина Сөмбел, Әлмәт районы. Пугачев Иван, Идел буе районы, Казан шәһәре. Һәм Гайнудинова Олинә, Кайбыш районы. 19 яшьтән өлкәнрәкләр категориясе. Губайдуллина Гөлназ, Бөгелмә районы. Минне Мухамматов Юнус, Нефтекамск шәһәре. Һәм Әбударова Регина, Актаныш районы. Үзе иҗат иткән проза әсәрен иң яхшы башкаручыларны чакырабыз сәхнәгә. 6 яшьтән 12 яшькә кадәр Шәрифуллина Регина, Балтач районыннан һәм Нуриева Алия, Минзәлә районыннан. 13 яшьтән 18 яшькә кадәр Сиразиева Азилә, Ярчаллы, Низамова Гүзәл, Чүпрәле һәм Закирова Азилә, Зәй районы. Һәм 19 яшьтән өлкәнрәк булган кешеләр. Мубаракшина Алия, Идел буе районы, Казаннан һәм Шагабиева Дилә, Саба районыннан. Алкышлап алыйк әле көчле иттереп. Менә бит. Танылган язучының проза әсәрен иң яхшы башкаручы. 6-12 яшь. Гатина Гөлназ, Нурлат районы. Нургалиева Илүзә, Казан шәһәре. Сибгатуллин Алмаз, Балык бистәсе. Чыгалармы, җигерәләрме? Күрнәләрме? 13-18 яшь.
Нурисламова Алия, Яршаллы шәһәре, Ахметшин Иделия, Арша районы, Зарипова Азалия, Арша районы, рәхим итегез. Һәм 19+. Ахмедова Айсылу, Киров районы, Казан шәһәре, Төхвәтуллина Гөлназ, Казан шәһәре, Сархутдинов Инсаф, Балташ районы. Менә алар җиңүчеләр. Һәм иң яхшы видеоролик номинациясе җиңүчеләре 6 яшьтән 12 яшькә кадәр Сөләйманова Зәринә, Балык Бистәсе районы, Бакиров Аяз, Актаныш районы, Вәлиева Алимә, Идел буе районы, Казан шәһәре. 13 яшьтән 18 яшькә кадәр Сиразиева Азилә, Яршаллы шәһәре, Замалетдинова Рауилә, Чүпрәле районы, Ганиева Камилә, Актаныш районы. 19 яшьтән өлкәнрәкләр категориясе. Сафина Алсу, Арша районы, Сәләхетдинов Инсаф, Балташ районы, Әхмәтҗанова Адилә, Арша районы. Искиткеч башкарылган әлеге әсәрләрне билгеләү һәм катнашучыларны бүләкләү өчен без сәхнәбез түренә Татар гаиләсе Бөтен Русия иҗтимагый фонды директоры, Россия Федерациясе сәламәтлек саклау отличнигы, Татарстан Республикасы иҗтимагый палатасы эксперты Гайфуллина Миләүшә Хафиз кызын чакырабыз. Рәхим итегез. Hörmətli millətdaşlar, bəyram bilən, bugün çınlap da şunday matol bəyram. Özünüz biləsiz, Tatar xalqı burun-burungadan bilimge əmtilgan, birinci bulurğa tırışqan. Özünün ailəsindəki balaların medreseler açıp bulsa da matur itib uqutqan kişi yasağan. Tatar xalqında Qıtayga barıb bulsa da bilim al degen söz ol, yuqqağına tügel. Bizning xalqımız bilimge əmtilib yaşay. Əminə biz bugün zamança texnologiyalar bilen Tatar tili, Tatar milletinin maturluğunu kürsete turgan çarada biz. Biz min bu çaranı uzdırуда bunda bek köp hizmet koyulgan. Bu hizmetini şunday matur itip alıp baruvchi Rail efendiga bek zor rahmet eytesi kile. Eydegiz bir kul çavub onlarga rahmet eytigelim. Mine şuşu matur çarada katnaşalabız. Özümüzün tilimizni internet çifterlerinde bilgirte alabız. Şunday talantlı yaşlarımız var. Biz bəxtli. Bəxt nerse deyip sırıysız siz. Niçin anlıyorsun deyip bəxtni? Biz bəxtli, halıq yakın etken jır hem muğlar bilen bəxtli. Bəxt bit ol rahmet söz alsan, künüllerge şatlık nuru salsan, nenigine bir iyilik kılsan, vaklıklardan istin kala alsan. Biz bəxtli. Çünkü bu cihanda altın kümüş kıymı bəxtni. Biz bəxtli saf hisimiz bilen, küçlü ruhumuz bilen bəxtli. Biz bəxtli, bek bəxtli. Özünüz biləsiz, Tatar ailesindegine Tatar balasını terbiyelep bula. Tatar ailesindegine Tatar tilini saklap kalıp bula. Eğer Tatar tilimiz saklansa, Tatar halkının edebiyatı da, medeniyatı da saklana, alga bara üse. Bek zor rahmet şuşu matur işini basırlarga jitkirip işlevçilerge. Bek zor rahmet sizden Milәүшә ханым. Bek zor rahmet. Niki sözler. Alkışlar bilen sizni ızatабыз. Залыбызга, hürmetli җиңүчеләр, sizне дә ызатабыз. Кадерле дуслар, әйдәгез алкышлыйк әле җиңүчеләребезне. Күңел түреннән бәйгесе җиңүчеләре. Менә алар әдәбиятка, поэзияга, прозага гашыйк дусларыбыз. Рәхмәт сезгә. Uzak үтмей, уланнан англо-русский словарь күтәреп кайтып җиткән. Дуслары кино карыйлар, Вәли исә тик ятмый, чит тел сүзләрен ятлый. Күрше белән борыннан булмады хиштатлык. Көн сайын бер усаллык, көн сайын бер катылык. Мин кибәргә керелсәм, ул чыгарып көлсен. Бүләкләү тантанабыз ничек кызып китте? Бүләкләү, җиңүчеләрне билгеләү һәр вакыт күңелле бит инде ул. Чыннан да шуңа күрә актив катнашырга һәм җиңү яуларга кирәк. Бәйгеләр дигәннән, безнең Белем радиосы андый бәйгеләргә аеруча бик бай бит. Радиобыз әле август ахырыннан гына үз эшчәнлеген башлап җибәрсә дә, кызыклы проектларыбыз инде шактый.
Әниләр көне уңайыннан укытучылар көненә багышланган Йолдызлы Games минем җырым тапшырулары үткәргән бәйгеләр. Менә әлеге минем җырым тапшыруына мин аеруча тукталыр идем. Чөнки балаларның матур итеп татарча җырлаулары күңелләргә нинди ләззәт китерә бит. Туктагыз әле, нигә сөйләп торабыз соң? Озак итеп сөйләгәнче бер күрү яхшырак, шулай бит. Кадерле дуслар, менә шундый яшь сандугачыбызны алкышлар белән каршы алыйк әле. Сәхнәдә Аслан Миргаязов. Алкышлыйбыз. Актив, сәләтле татар малайы Аслан Миргаязов. Белем энциклопедиясы. Сәлам дуслар. Сезнең белән белем энциклопедиясы тапшыруы һәм аның алып баручысы Алия Минхаҗи. Бүген без сезнең белән әдәби марафон проекты турында сөйләшербез. Беренче марафон 2017 елның сентябрендә уза. Ә бүген без 21 марафон финалистларын тәбриклибез. 6 ел дәвамында 21 марафонда катнашучыларның гомуми саны 30 меңнән артып китә. Ә укылган китаплар саны 92831 дәнә. Беренче марафонда Татарстанның 13 районыннан 34 кеше катнаша. Ә 21 марафон дәвамында Татарстаныбызның районнарыннан гына түгел,
Ә Россия Федерациясының Башкортстан, Удмуртия, Чувашия республикалары, Санкт-Петербург, Мәскәү шәһәрләреннән, Омск, Пенза, Киров, Свердловск, Ульяновск, Чиләбе өлкәләреннән, Австралия, Төркия, Финляндия, Швеция илләреннән марафончылар катнашты. Иң кечкенә әдәби марафончыга 5 яшь, ә иң өлкән марафончыга 80 яшь тулып килә. Ә сез киләсе әдәби марафонга әзерме? Марафонның географик картасы һәр үткәрелгән марафон саен арта һәм киңәя бара. Бу юлы исә биредә 1000-нән артык кеше 21 көн дәвамында үз белемнәрен үстерү өстендә эшләде. 21 көн. Күп сан бит инде бу. Синеңчә, шушы вакыт эчендә китапка якынайырга, мәхәббәтеңне үстерергә мөмкин микән? Минемчә, ихтияр, 21 көн моның өчен иң идеаль вакыт аралыгы. Күп тә түгел, аз да түгел, тәмен белеп укыр өчен менә дигән вакыт. Тәмен белеп дисең, синеңчә аның тәмен белү өчен ничек итеп укырга кирәк соң? Менә кара. Иң башта үзең яраткан китапларны гына сайлап аласың да, үзең яраткан китапларны гына, үзеңне мәҗбүри итмичә, күңелең кушкан китапларны гына сайлап аласың да, инде марафон башланып киткәч, укуга якынча 1 сәгатеңне бушатасың да, яныңа кайнар кахва алып, китап битләренең хуш исен исни, күңелгә хуш килгән урыннарны сайлап алып, билгеләп барып, укыйсың да укыйсың. Туктый алмыйча укыйсың, ягъни китапка кереп чыгасың. Шушы тәмләп уку була инде. Минемчә, синеңчә тәмләп укынчы буласың. Белмим дә инде, китапларны тәмләп укыйм микән мин дип уйлана башладым инде синең хисләнеп сөйләгәннәреңне тыңлаган арада. Читать или не читать? Уйлый тор, ихтияр. Ә без исә нәкъ менә тәмләп яратып укучыларны бирегә чакырыйк. Марафоныбызга чит төбәкләрдә яшәүчеләрнең дә тартылуы, катнашуы нинди сөенечле һәм матур күренеш. Менә ул чит төбәкләрдән килгән кадерле китап сөючеләр. Башкортстан Республикасыннан Фаттахова Люзия Назир кызы, Бәләбәй шәһәреннән. Ергизова Ирина Флорид кызы, Бүздәк районы Әмир авылы. Алкышлар, дуслар. Сәхнәбездә көтеп калабыз сезне. Сетликтова Зөлфирә Әнгәм кызы, Дүртөйле шәһәре. Апсанова Элиза Булат кызы, Мәчетле районы Яңа Мөслим авылы. Нуриева Сәрия, Мәчетле районы Яңа Мөслим авылы. Кунакбаева Эвелина, Мәчетле районы Яңа Мөслим авылы. Вәлиәхмәтова Нурия Закир кызы, Туймазы шәһәре. Миңнәхмәтова Тәнзилә Фәнзит кызы, Уфа шәһәре. Сафина Гөлшат Нәүфәл кызы, шулай ук Уфа шәһәре. Киров өлкәсеннән Дәүләт Шина Әскирә, Киров өлкәсе Малмыш районы. Омск өлкәсеннән Кармушакова Газизә һәм Шумарова Фагыйлә. Алкышлыйбыз. Пенза өлкәсеннән Биткаева Равилә. Каменка районы Каменко авылы. Санкт-Петербург шәһәреннән Гренда Фәридә Равил кызы. Николашкина Ленара Әнвәр кызы, Хөснетдинова Гөлназ Шәһид кызы, Свердловск өлкәсеннән Каландарова Лия Тимур кызы һәм Чувашия Республикасыннан Григорьева Музафарова Фәүзия Каюм кызы һәм Чувашия Республикасыннан Шибакшар шәһәреннән кешебез. Аларны котлау өчен иң башта сәхнәгә бөтен дөнья татар конгрессының милли мәгариф һәм мәдәният комитетының баш референты Вәлиәхмәтов Зөфәр Мөнир улын чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Һәрберебезнең өчен татар теле иң якынлы, иң җылы һәм иң матур сүз. Чөнки туган телебез, татар телебез безгә ана сөте белән бирелеп, аналардан иң бу тормышка иң кирәкле һәм бик газиз бүләк. Менә бу залга карап торам да, бик күп яшьләр, бик күп өлкән буында һәм менә шушы
барыгызны да күреп торгач, шушы күзләрне татар теле өчен янып, шулай яшәгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Һәрберегезне чын күңелдән Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Шәйхәзиев Василий Габдулгаяз улы исеменнән котлау үтәсем килә. Аллага шөкер, менә мондый проектлар булып торгач, әдәби марафон, белем җәүһәрләре, белем радиосы кебек проектлар булып торганда, Раил әфәнде Гатаулин кебек кешеләр булып торганда, Аллага шөкер, безнең татар телебез яшәде, яши һәм яшәячәк. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле Зөфәр Мөнирович һәм китап сөючеләр. Чит төбәкләрдә яшәвегезгә карамастан, татар китапларын укып, татарча проектларда һәм марафоннарда катнашып яшәдегез. Алкышлар арасында идегез узатык. Хәзер исә безнең кичәбезне җанландырыр өчен хозурыгызга җыр тәкъдим итәбез. Каршы алыгыз Татарстанның ат казанган артисты Нурзәдә. Уңышлар барыгызга. Алкышлар Нурзәдә. Хәзер без Татарстанның укучылары аз санлырак булган районнарын сәхнәгә чакырабыз. Бу районнарда әдәби марафончылар күп түгел, әмма алар үз районнарының иң батырлары, иң камилләре һәм иң белемлеләре. Сәхнәгә чакырылалар. Кама Тамагы районыннан Айсина Альбина. Ширмешән районы Галимова Гөлнара.
Ютазы районынан Камаева Гүлнар. Алкышлар дуслар. Бөгелмә районы Билалова Гөлназ һәм Петермина Раушиня. Питрәш районы Галәветдинова Елена һәм Гыйззәтуллина Гөлшәшәк. Шулай ук Хөсәенова Венера. Кайбыш районы Маланьева Нина, Сабирова Гөлфинур, Фәйзуллина Гөлия һәм Шукшина Ольга. Кукмара районынан Валиуллина Альмира, Валиуллина Гөлфия, Тухбәтуллина Айгөл һәм шулай ук Аглиуллина Минзәлия. Тәтеш районы Әмирханова Гөлфинә, Галимова Гөлшәшәк, Гәфиятуллина Лилия, Мустафина Гөлнур. Алкышлар әлбәттә. Алабуга районынан Галимова Алсу, Гатауллина Назия, Әхмәтҗанова Кәүсәрия, Юсуфова Флүзә һәм шулай ук Хабибуллина Алсинә. Лаеш районы Гаянова Кәүсәрия, Игламова Гүзәл, Садриева Ония, Сафина Ризидә, Сибатова Ризидә. Менделеев районы Бармакова Галина, Бәшәрова Фәния, Галимуллина Гөлфидә, Сафина Александра һәм Хафизова Гөлназ. Тукай районыннан Арсланова Үркыя, Бәхтиева Зөлфирә, Галиәхмәтова Энҗе, Маннапова Зинфира һәм Фаррахова Рамилә, шулай ук Хәҗиева Гөлсинә. Ознакай районы Галиева Сиринә, Ибрахимова Гөлназ, Ихсанова Ленар, Мөнихова Флүзә, Сәйитова Ләлә, Сиражиева Гөләндәм һәм Хөснуллина Рамилә. Зәй районы Абзалетдинова Алия, Гарифуллина Илһамия, Әгъзамова Гөлшат, Мурзина Гүзәл, Талипова Алина, Талипова Алсу һәм Халикова Марина. Яршаллы шәһәре Валиева Гөлнур, Галимова Илфира, Гыйбадуллина Алсу, Мәүлиева Зәнфирә, Харисова Зинфира, Шәйхова Алмазия һәм Шакурова Зөлфия. Минзәлә районы Гыйләжева Зөләйха, Ибрахимова Альбина, Кәшбиева Насиха, Мингалиева Илгизә, Мингалиева Лилияна, Мөхәммәтова Алина, Ханова Айсулу, Шәйх Исламова Шулпан һәм Шәмсетдинова Ландыш. Баулы районы Абдуллина Фәридә, Валетова Ирина, Ибрахимова Зәримә, Исмагилова Флүзә, Латыпова Гөлзия, Сәйетгәрәева Ләйсән, Сайфуллина Индира һәм Яруллина Рима. Ниһаять укып чыктык. Аларны котлау өчен бирегә филология фәннәре докторы, әдәби тәнкыйтьче, язучы, диктор, галим, 2 сезон Татарстан Республикасының Язучылар союзын җитәкләгән Фуат абый Галимуллинны чакырабыз. Рәхим итегез, Фуат абый. Алкышлар белән каршы алыйк әле дуслар. Hayırlı gün, nindi matur beyran. Edebiyat beyranı, dil beyranı, ruh beyranı. 19. asırda Almanya'dan gelip Kozan Üniversitesi'nde işlegen profesör Karl Fuchs bulay dip yazgan idi. Tatarlar eğer de oku yaza bilmese, ул кешене хөрмәт итмиләр. Татарлар тулысынча укый, яза белә торган милләт. Хәтта аларны бу яктан Европа илләре белән дә чагыштырып булмый. Никадәр зур сүз бу. Бу читтән күзәтеп торган кешенең, өйрәнгән кешенең сүзе. Һәм ул Казан татарлары турында махсус китапта язды. Ул вакытта, әлбәттә, Карл Фукс хаклы, хәтта үзебезнең илдә дә бу җәһәттән татарлар белән чагыштырылып халык булмагандыр. Һәм менә хәзер шушы традицияләрне без никадәр авыр шартларда да үстерәбез, дәвам иттерәбез. Без өлкән буыннар шушы байлыкны, рух байлыгын яшьләргә берничә буыннарга җиткерү буенча армый, талмый үзебездән
қолдан келгенше эшләдек, башкардык. Менә мин бүген шул кадәр бәхетле кеше. Чөнки залда булмасын, сәхнәдә булмасын, минем шәкертләрем, бездә укыган студентлар, алар хәзер эстафетаны бик матур итеп дәвам иттерәләр. Менә безнең соңгы көннәрдә генә әдәбият шул кадәр игътибар үзәгендә. Әлик менә сәхнәгә беренче тапкыр күтәрелде Тәртип радиосының җитәкчесе Ризалә ханым. Шушы Тәртип радиосы әниләр марафоны уздырды. Филармония залында искиткеч йомгаклау кичәсе булды һәм анда әниләребез турында иң гүзәл әсәрләр яңгырады. Әле кичә генә Апанай мәчетендә Галимҗан Барудиның хадисләре гарәпчәдән татар теленә күчерелеп, китап итеп бастырылу уңае белән зур бәйрәм булды. Әле менә шушы көннәрдә генә Коръәнне татар теленә тәрҗемә иткән Муса Бигиевка багышланган зур китап чыкты. Кайсы халык шушылай күрсәтә ала? Үзенең казанышларын дөнья күләменә чыгара ала. Һәм хәзер инде бераз мин шул кадәр шатланып утырдым. Иҗат һәм яңа технологияләр дигән ике зур күренешне бергә бәйләп, безнең Раил кебек энтузиастларыбыз әнә нинди могҗизалар тудыралар. Без өлкән буыннар сезгә әйтәбез, шушы традицияләрне дәвам иттерегез, үстерегез, халкыбызны, телебезне, әдәбиятыбызны яшәтегез. Бездән Фатиха. Рәхмәт. Бик матур сүзләрегез өчен рәхмәт, Фуат абый. Китапка булган мәхәббәтегез озак еллар сүнмәсен, хөрмәтле китап сөючеләребез. Рәхим итегез залга. Шушындый матур теләкләрдән соң бер матур номер булырга тиеш. Син ничек уйлыйсың? Бик дөрес фикер бу. Алдагы номерда нәкъ шундыйлардан бит. Каршы алыгыз, сәхнәдә күп санлы халыкара, республика һәм шәһәр вокал конкурслары лауреаты. 2021 елда «Голос нашего двора» шәһәре конкурсы җиңүчесе Хамидуллина Риналия. Алкышлар белән каршылыйк әле дуслар. Су буенда дигәнәктә күбәләк, күбәләкне очырмакчы, яңгыр вак-вак сибәләк.
Капышмасын дигәнә. Риналига алкышлыйбыз. Афарин. Китап һәркем өчен төрле нәрсәне аңлатадыр инде бездә. Синең өчен нәрсәне аңлата? Минем өчен ул яшәргә өйрәтүче, тормышны икенче яктан күрсәтүче якын дус. Дус. Бу фикерне күп кешедән ишеткәнем бар. Китап чыннан да дус була ала микән соң? Әлбәттә була ала. Кайчагында китаплар кешеләрдән дә якынрак дуслар була әле. Синең шундый дусларың бармы? Минем дә шундый дусларым бар, ләкин мин шулай да күбрәк шигъриятне сөям, бигрәк тә яраткан шагыйрем Роберт Миңнуллинның иҗаты ошый. Роберт Миңнуллин дисеңме? Безнең катнашучылар арасында да Роберт Миңнуллинның шигырьләреннән өзекләрне барлап куеп баручылар бар. Әйдәле шул районнарны әйтеп узыйк һәм сәхнәгә чакырыйк. Яшелүзән районы, Гатауллина Резидә, Җамалиева Лилия, Зарипова Фәүзия, Ибраһимов Зөлфәт, Идиатуллин Рәмзил, Мингалиева Гөлгенә, Насыбуллина Фәнзилә, Садыйкова Алсу, Сәйфетдинова Рәзинә, Тимершина Рамилә, Яннаева Рима. Бирдә булсагыз, рәхим итегез җиңнәр өчен сәхнәгә, тизлегегезне бераз арттырсагыз, без тагын да рәхмәтле булыр идек, чөнки безнең җиңүчеләребез сәхнәгә менергә атлыгып торучылар бихисап. Балтач районы. Антонова Нәфисә, Ахмадиева Гөлнур, Ганиева Гөлшан, Гарифуллина Лилия, Гатауллина Миләүшә, Деминова Зөлфия, Ахмадшина Дания, Мингазова Резидә, Нургалиева Гүзәлия, Нургалиева Фидания, Сафиуллина Әлфинур, Теләкова Зөлфидә, Хабибуллина Лилия. Түбән Кама районы, Афонова Ольга, Вәлиева Резидә, Габбасова Рушания, Гайна Мөхәммәтова Эльмира, Дәүләтшина Рәйфә, Зәртдинова Алия, Камалова Гүзәл, Медетова Руфия, Мусина Гөлнара, Разыктинова Камилә, Разыктинова Шулпан, Халиуллина Лилия, Шарафеева Гөлнас. Әлеге алкышлар сезгә һәм дә Мөслим районы якташлар. Бәдретдинова Нәзилә, Гараева Миләүшә, Гарифуллина Дилбәр, Даутова Римма, Дәүләтова Рәмилә, Җәлилова Гөлнас, Маркина Роза, Минхаҗетдинова Шулпан, Султанова Гөлшат, Фазлыева Җәмилә, Шакирьянова Лиза, Шангараева Алсу, Сафиева Рәзилә. Биектау районы, Гайфуллина Лилия, Әхмәдиева Нурия, Әхмәдҗанова Гөлнас, Даутова Мәдинә, Зарипова Әлфинур, Насыбуллина Кадрия, Нихмәтҗанова Алсу, Низамиева Әлфинур, Сабирова Гөлфия, Сиддиков Фәнил, Хәмидуллина Гүзәл, Шәяхмәтова Гөлгенә, Сиражиева Светлана, Ибраһимова Гөлнар. Нурлат районы, Ахмадиева Алия, Ахунҗанова Зөлфия, Галимова Наилә, Гатина Айгөл, Гафиятуллина Гөлүсә, Ахмәдвәлиева Шулпан, Мөхәммәтова Фәүзия, Набиуллина Фәридә, Саттарова Рәсимә, Шарипова Эльмира, Ярмөхәммәтова Фәридә, Әхмәтсафина Гөлия, Саттарова Рәсимә, Гафурова Айсылу. Октаныш районы, Акмалова Ләйсән, Арсланова Алсу, Билалова Алмазия, Гайнанова Фәндия, Гайсина Диләрия, Галимова Ленара, Галләмова Язилә, Әхмәтгалиева Фирузә, Мәрдәнова Ландыш, Муллаянова Эльмира, Нәгыймова Гөлсәрия, Нуриева Лилия, Хәбеттинова Фәнүзә, Шәвәлиева Рания, Япарова Рүзилә. Һәм дә Теләши районы, Антонова Рәйхана, Бәдриева Наилә, Халимуллина Кәүсәрия, Гөлметдинова Розалия, Имамиева Диләфрүз, Мөбәрәкшина Фәнүсә, Мөхәммәтшина Гөлфия, Нәҗипова Миләүшә, Рәхмәтуллина Альбина, Сабирҗанова Энҗе, Сәләхова Илсияр, Фәрәхова Алсу, Хабибуллина Нурия, Хисамиева Гөлнас, Шәйхетдинова Рәмзия. Менә бит сәхнә тулды җәмәгать. Зал әзрәк кимеде әлбәттә. Ие, без дә җиңүчеләр янына басыйк. Хөрмәтле марафончыларыбызны, җиңүчеләребезне тәбрикләү өчен сәхнәгә яраткан шагыйребез, Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллинның хәләл җефете Клара апа Миңнуллинаны чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә.
барыгызда шушы матур, күркәм бәйрәм белән котлыйсы килә. Микрофон. Шушы бәйрәм белән котлыйсы килә. Бу безнең үзенчәлекле бәйрәм дип беләм мин. Матур бәйрәм, шул хәтле заманча бәйрәм, җитди дә бәйрәм, интеллектуаль да бәйрәм дип әйтер идем. Әлбәттә, бу монда мин басып торырга тиеш түгел идем. Роберт Бастер иде. Ул елда шушы бәйгегә киләдер, рухланып барадыр, бик яратадыр. Менә шушындый чараларга барырга, ул аннан үзе күтәренке рухлар белән кайтадыр. Менә миңа бер ничә көн элек Раил әфәнде шалтыратып, менә үземә дә гаҗәп булып китте. Раил шалтыраткач, Кларапа, менә Роберт абыйның шигырьләрен укыйлар, бик яраталар, аны бик яраталар иде дип, аның шигырь уку буенча икенче урында бара диде. Шуңа мин инде шатланып, гаиләбез белән шатланып, бик сөенеп, риза булдым. Роберт үзе дә шушында бик барырга яратадыр, чынлап та күтәренке рухлар белән кайтадыр. Үзенә бер стимул алып, ул аны да яраталар, ул үзе дә иҗат белән шөгыльләнгән яшьләрне дә, гомумән шигъриятны яраткан кешеләрне, гомумән әдәбиятны яраткан кешеләр белән очрашырга яратадыр. Ул чаралардан берсендән дә калмагандыр, чөнки ул үзенә бер стимул алып, шул импульс алып, менә рухлары күтәреп кайтадыр шушы чаралардан. Менә Робертның бер эштән киткәч, бик борчылган чаклары булды. Сәясәттән киткәч, иҗат белән генә шөгыльләнә башлагач, булды бит шундый чор, татар теленә ничектер кыерсытылган шикелле булды, сәгатьләр әз генә бирелде мәктәптә. Шунда инде Роберт безнең бик борчылган чакларын истә минем. Ул анда әйтәдер, Клара, хәзер сиңа минем китап кирәк булыр микән инде дип әйтәдер ул. Укырлар микән? Кемгә кирәк булыр микән дип әйтәдер. Шуннан соң бер хыялы бар, шигъриятны халыкка тарату дип. Шигъриятны кешегә укытасы киләдер. Сыйфатлы шигырьләрне аерсыннар дип тырышадыр иде. Менә Аллага шөкер, хәзер безнең Роберт киткәч инде төрле радиолар, төрле шигырьләр яңгыраталар. Тәртип радиосында да, Китап радиосында мин менә үзем гел шигырьләр тыңлап, шушы ниләрне ачып, радиоларны ачып шигырьләр тыңлыйм. Аннан соң бит инде хәзер артистлар да күбесе шигырь укый. Айдар Фәйзрахмановның бик матур передачалары бар бит инде. Шуңа күрә без шушы Робертның ничектер хыялы тормышка ашкан шикелле. Чынлап та тормышка аша шигъриятны аңлый башладылар, шигъриятның сыйфатлы шигырьләрен укыйлар. Рәхмәт, шуңа күрә барыгызга да шушылай әдәбият белән кызыксынуыгыз өчен, әдәбиятка тартылуыгыз өчен, менә бигрәк тә балалар килсен иде, балалар яңа буын килсен иде, безнең буын инде уланы. Әлбәттә, татар телен ярата, татар телен белә, яңа буын ничек тә тырышырга кирәк, алар инде шушы әлеге сәхнәне алар тутырып торсын иде. Рәхмәт сезгә чакыруыгызга, Раилгә, әдәби марафоныгыз дәвамлы булсын. Рәхмәт, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Клара апа. Вакытта ук килгәнегез өчен, җылы сүзләрегез өчен, бүген сөйләнгән сүзләр яраткан шагыйребез Роберт абыйның истәлегенә дуга булып барып ирешсен иде. Инде якташлар, минем якташларым кунагашы кара-каршы дигәндәй сүз сырыйлар. Мин аларга бирмичә булдыра алмыйм. Шуңа күрә сүз сезгә якташларым. Рәхмәт, бик зур. Без инде Башкортстан чигеннән монда хәтле шушы кышкы көнне яңгырда такси җаулап килгәчтен, менә шушындый альбом алып килгән идек. 3 көнә сүз әйтербез, сценарийны гафу итәрсез инде. Без менә шушы әдәби марафонга рухланып китеп, авыл утлары районның газетасы битләрендә китап сатучы шәхси эшмәкәр Рамил Дәүләтов белән берлектә әдәби бәйге игълан иттек. Ел буена китап белем чишмәсе дигән бара ул. Һәм менә шушы авыл утлары газетасында чыккан материалларны җыеп, альбом тутырып, без Раил әфәндегә бүләк итәсебез килә. Һәм шушы татар теленә, шушы аның бөтен эшләренә чын күңелебездән рәхмәт әйтеп, һәм рухланып киләчәктә аңа да ярдәм итәсебез килә. Рәхмәт итегез. Безнең сезгә кенә истәлегебез бар. Тагын бер бүләк җигрә бу гаиләдә.
Бик зур рәхмәт, хөрмәтле мөслимлеләр. Siz şu kadar bütün kişiye de bülekler bildiniz, bütün kişini de zorladınız, hürmet ettiniz. Bütün Rusya Tatar Ailesi Fondu'ndan da bir bülek kabul edip alınız. Dostluğumuz devamlı bulsun. Tatar halkı yaşasın desek, Tatar ailelerin yaşadık dostlar. Rail Efendi gibi kahraman kişilerimizin yaşadık, şahıslarımızın. Bek zor rahmet. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Хөрмәтле җиңүчеләребез, сезне дә алкышлар белән залыбызга озатабыз. Ерак юлларны якын итеп килгәнегез өчен, әдәби марафонда актив катнашканыгыз өчен рәхмәт сезгә. Кыш көне яңгыр астында безнең янга килгәнегез өчен. Алга таба да актив булыгыз, укыгыз, социаль челтәрләрдә урнаштырып барыгыз. Kitaplar kişilikning xatiri. Фәнис Яруллин. Бүләкләү тантанасын дәвам итеп, сезгә бераз Белем радиосы турында да сөйләп китәбез. Әдип сүзе. Бездә кунак. Сәламәт төндә, сәламәт ак тәндә, сәламәт акыл. Әдәби дәрия, күңел түреннән, якшәмбе кичендә, кичә бүген иртәгә, минем җырым, путь к себе, мәңгелек моң, халык әйтсә, хак әйтә. Әдип сүзе. Шын кеше булган кеше үзенең кешелеген бер кайчан да югалтмыйдыр. Мирсей Әмир. Бездә кунак. Хәерле көннәр дуслар. Бездә кунак тапшыруы һәм бүген бездә кунакта Россия Федерациясенең атказган укытучысы. Бездә кунак. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Сезнең белән бездә кунак тапшыруы. Микрофон каршында Камилә Вәлиева. Бүген безнең студияда кунакта әдәби көрәштә гран-при яулаган Сәламәт төндә, сәламәт акыл. Сәлам радио тыңлаучылар. Әнвәр Кабат эфирда һәм ул сәламәт төндә, сәламәт акыл тапшыруын башларга әзер. Мөһим киңәшләр, шәп күнегүләр, менә дигән алып баручы бу сүзләрнең барысы да безнең тапшыру турында. Башлыйбыз. Әдәби дәрья. Сәлам китап сөючеләр. Без әдипләр һәм аларның әсәрләре белән танышуыбызны дәвам итәбез. Һәм бүген без Ояз Гыйләҗев әсәренә тукталырга булдык. Озакка сузмый, кызыклы фактларга күчик. Якшәмбе кичендә. Хәерле кич, Белем радиосын тыңлаучы дусларыбыз, якшәмбе кичендә тапшыруын башлап җибәрәбез. Кичә, бүген, иртәгә. Күрүгезчә, радиобыз тулы эшчәнлеген алып бара. Кунаклар килә тора, укытучылар һәм укучылар радиобыз белән кызыксына, тапшырулар яздырыла. Кайберәүләр радиобызны ничек тыңлап булганын әле белмиләрдер. Дуслар, бүләкләү тантанасын карап, ялыгып бетмәдегезме соң әле? Чыннан да инде бәлки арып та беткәннәрдер. Нәкъ менә шуның өчен ихтыяр, хәзер без шәп бәйге игълан итәчәкбез. Көттермә, әйдә тизрәк шартлары турында сөйлә.
Barысы da bik hadi dostlar. Mobil telefonlarınızı alasız da, onun kamerasının ekranda görüngen, hazır şaşağı eyyemine şuşu QR kodqa yöneltirge gerek. Şunda o siz bizning Bilim Radyosu'nun Telegram kanalına yöneleşeksiz. Endi ondan so'ng Bilim Radiosuna o'zingizning tilak taqdimlaringizni shog'ildirgan qutlov teksti esa shi'riy formada motor xatlar kutib qolamiz sizdan. Albatta, kanalga yozuluv muhim shart bo'lib turadi. Dostlar, aytag'iz hozir telefonlaringizni oling'iz da, haligi belgida qatnashish uchun mumkinlikni qo'llanirga kerak har vaqtda. Çıkardılar. Telefondan kadar bir yakın kişinin bilen kolundağına indi, bütünüse çırıp aldı, yalgışmasam. Şulay beyt, kirdiniz mi? Tabıp buldu mu? Aytag'iz kutamiz. Siz Bilim Radyosu'nun saytini nishik topib bo'lar ekan bilasizmi so'ng? Bilim internet radiosuning saytin radio.bilim.ru adresi osha topirga bo'ladi. Naq tabirida bütün qo'ynar yangiliklar, qiziqli topshiriqlar turida ma'lumotlar, bizning komandamiz turida bilishmalar, ham albatta radiomizni to'ridan-to'ra efirdan tinglarga bo'ladi. Endi bik tizdan radio bizning mobil qo'shimchasi da ishlay boshlayacak. Ona o'sha tinglaw ham qo'llanu tog'inda o'ng'ayliroq bo'lar deb kutiladi. Shuning uchun yangiliklarni gel kuzatib, birinchi bo'lib bilib boramiz. Yozilib bitgansizdir deb ishonib qolamiz, ham bo'laklarni davom etar oldindan jir tinglavi tegalib. Qarshi oling'iz, Qozon shahri, Moskva rayoni Fotiha Ayitova ismidagi tatar tilida bilim beruvchi 12-gimnaziyaning 4-sinf o'quvchisi Roziyeva Ilmira. Qarshi oling'iz do'stlar.
Мәңгелек моң тапшыруы ул халкыбызның иң кадерле һәм алтын ядкәре булган җырларны туплаучы тапшыру. Әлеге легендар җырларны безнең онытырга хакыбыз юк. Резидә ничек уйлыйсың, менә киләсе чакырылачак районнарда да татар моңын шулай ук яраталар микән? Һичшиксез шулай ярсам, чөнки алар иң күп китап укучы районнар, ә инде китап, әдәбият сөйгән кеше һичшиксез моңны ярата. Әйдә аларны сәхнәгә чакырыйк әле. Районнар исемнәрен әйтеп барабыз, хөрмәтле вәкилләр, сез сәхнәгә рәхим итегез. Буа районы вәкилләре, әйдәгез сәхнәбез түренә. Буалылар тиз генә оешып, йөгерешеп чыгалар. Сарман районы вәкилләрен көтәбез сәхнәдә. Әгерҗе районыннан килгән кунакларыбыз, мондамы сез? Әйдәгез сәхнәбез түренә. Казан шәһәре вәкилләре. Шулай ук Әлмәт районы вәкилләре. Әлбәттеләр. Мамадыштан килгән марафончылар, сәхнәбез түренә рәхим итегез. Лениногорск районы вәкилләре. Һәм Баллык Бистәсе районы. Бүтән кеше залга күчеп бетә ахырсы хәзер. Сәхнәгә диген. Сәхнәгә киресенчә. Әйдәгез, калфаклы апалар, кызлар, түбәтәйле егетләр, сәхнәбез түренә рәхим итегез. Көтәбез сезне, без генә түгел, сезне бүләкләр дә көтә. Менә бит күпме китап укучы, яратучы. Әйнде әлеге җиңүчеләребезне, лауреатларыбызны котлау өчен сәхнәбез түренә без янәдән Раил Мәүлид улы Гатауллинны чакырабыз. Раил әфәнде, адашып бирмәгез, монда килегез. Менә кечкенә балаларны алгарак бастыра аласыз, икешәр рәттә бит, һәм уртагарак күчә аласыз. Әйдәгез старида, мин сезне каплап торам. Барыгызга да бүләк җиттеме? Кызлардан әйтегез, бүләкләрне тапшырып бетерегез. Всем подарки, барыгызга да бүләкләр, пожалуйста. Менә тавышны кыссалар була. Бу хәзерге моментта шулай ук мин чыгарга тиеш түгел. Хәзер вакытта чыгарга тиеш Зөфия апа Авзалова. Ул кызганча каршы инде менә кичәдә авыртты. Пирамида булган. Шулай ук бала Ситиның юбилеена килә алмады. Хәзердә бик нык авырый. Шуңа күрә сәламне ирештергә дип әйтте. Менә безнең мәңгелек моң тапшыруын инде ишеткәнсездер. Безнең радионы кемдер тыңлап бара, карап бара. Әгәр дә безнең шушы мәңгелек моңыбыз булмаса, әгәр дә безнең шушы мәңгелек буыннан буынга рухыбыз ныгып үсеп килмәсә, ул әлбәттә безнең балаларга ирешмәс иде. Менә бу буыннар чылбырның өстелгәне дә бар. Чынбарлыкта хәзерге вакытта күп кенә балалар инде үзебезнең милли моңнарны ничектер ят итә башлаган чаклары бар. Шуңа күрә бу бик мөһим мәсьәлә, бик җитди мәсьәлә. Шуңа күрә менә бүләк бирәләр. Менә мин хатыбында шундый бөтәсе ишетеп тора, мин әле бөтәсен җыелып тәмам бүләкләр тапшырып бетүен телим. Марызда бүләкләр булдымы? Яхшы. Зөфия апа нәрсәләр әйтергә диде. Зөфия апа Авзаловалар белән, аларның командасы белән шулай ук бергә матур гына итеп эшлибез. Бездәгез Әлфия апа Авзалованың бар. Әлфия апа Авзалова багышланган шундый зур музей бар. Ул кайда урнашкан әле? Актанышта, Казанда кайданың музее? Шундый туган авылында. Әйбет, туган авылыма килеп, Зөфия апа иң беренчедән туган авылыма кунакка килсеннәр. Әлфия апа Авзалованың бөтен биографиясына һәрбер кергән кешегә килеп, бөтенсен сөйләп, аңлатып бирә. Зөфия апа янына, аларның сайтларына ясарга килгән чагында эш белән утырабыз. Гади генә кемдер керде, кирегез, кем буласыз дип шулай итеп ачык йөз белән каршы алып, Әлфия апаның бөтен биографиясын, тарихын, үзенең әнисе турында шундый мәгълүматны шундый җанлы итеп сөйләп барды.
Менә монда сәхнәдә булса, шулай җанлы итеп бөтенсен сөйләр иде. Нәрсә әйтәсе килә, Әлфия апаның иҗатын хәзер вакытта саклаучы, үстерүче, аның кызы Зөлфия апа, алга таба анда фильмнар, кинолар да төшерергә җыеналар Әлфия апа турында, анысы турында да белерсез, анысы турында инде әйтә алмыйм. Алдан менә күптән түгел булды Әлфия апага багышланган тагын бер китап, ул чыкты татарча, инглизчә, аннары инде менә рус телендә чыкты. Минем кулда инглизчәсе, автографлысы, бүләкләнгәнсе, мин шунысын алып килдем, үзем белән сезгә күрсәтергә, автографлы булгачны сезгә тапшыра алмыйм. Туган авылыма барып, Әлфия апаның музеена, аның шушы иҗаты белән танышырга барып, сез әлеге китапларны ала аласыз һәм киләсе ел Әлфия апа Абзаловның юбилей датасы булачак. Шуңа күрә киләсе январь аенда Әлфия апаның аның турында китапларны, әсәрләрне укысагыз, Әлфия апаның да күңеле шат булыр иде, рухы шат булыр иде дип өметләнәм. Сезгә зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә моңнар берсе дә алар югалмасын, китап аша, җыр аша, алар барсы да барып ирешсен иде. Biz Mamazışlar sizni bek yaratamiz. Hem sizni edebi savantoy batırı deyip, biz indi mana köpten nefeslerleyen edik, mana bu piramidada biriga yazgan ekan, biz sizga bek zor rahmetli, şulay davam ettiğiniz işingizni, milletga xizmat etügizni yaratamiz. Bek zor rahmet sizga istelikli bo'lasiz. Kelishda ham bek loyiq. Зур рәхмәт. Әдәби көрәштә катнашмыйча булмый булгач хәзер. Һәм инде без дә менә барлык хәерле көн һәр барчагызга, барлык әдәби марафончылар исеменнән тәбриклибез сезне бүгенге зур тантана, зур бәйрәм белән. Барыгыз исеменнән дә. Күчтәнәшен Әлмәт бренды дип Әлмәттән алып килсәк тә, без Татар гаиләсе фонды исеменнән дә котлыйбыз. Әдәби марафончылар исеменнән дә. Бүген бөтен конкурста катнашкан кешеләр исеменнән бергә команда белән сезгә чәй эчәргә дип менә шушы күчтәнәшне алып килдек. Һәм инде сезгә Әлмәтебездә экологик чиста үстерелгән менә шундый матур алмалар белән чәй эчеп, һәм аның сугы белән дә сыйланырга булсын. Әлмәт алмасы дигән хәзер шундый бренд соклар бар, бу кеш бабай күчтәнәше сезгә. Бик зур рәхмәт. Кечкенә рәхмәт ясый. Сезгә бары тик уңышлар, исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм барыбыз да исән булыйк. Шулай бит? Рәхмәт ясый. Хәерле көннәр. Раил Мәүләтович, сез татар милләтенең иң шәп егетләренең берсе. Без сезнең белән горурланабыз. Чын күңелдән ихтирам итәбез, бик яратабыз. Һәм Лениногорск әдәби марафончылары исеменнән менә шушындый китап яратучы татар кызы Айзирәк булсын әле ул. Уршак белән итәсебез килә сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле марафончылар. Без инде кичә буранлы көндә килдек, 4 сәгать буе Сарманнан килдек. Алай яңгырлы декабрь аена эләкмәдек, менә бүген килгән марафончыларга бик авыр булганнар. Раил әфәнде, бик зур рәхмәтемне белдерәбез. Менә бүген шундый затлы, матур залда барыбызны җыйганыгыз өчен без бик шатланабыз. Орчада да булдык, Сабанда да булдык. Ләкин менә бүгенге залда ничектер җанлы, рәхәт, күпме дусларны, күпме коллегаларны күрдек, язучылар белән таныштык. Сезгә бик зур рәхмәт барсы өчен дә. Безнең мин сезгә менә Ирактан алып килә алмадым инде пешергән әйберләремне. Бүген иртәнге сәгать белән торып пешереп сезгә рус чәчәкләре. Менә шу грандиозный мероприятие үткәрү зур хезмәт сорый. Кызлар белән җыелып, тирләп, пешеп, чәй эчәрсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт үзегезгә, хөрмәтле марафончылар. Зур рәхмәт барыгызга да. Залга төшсәгез була. Киләсе очрашуларга кадәр күбрәк булып килегез, киләсе тантанага ярыймы? Рәхмәт үзегезгә, ерак районнардан килүчеләргә дә, якыннан килүчеләргә дә бик зур рәхмәт. Исән-имин кайтып җитәргә язсын сезгә. Әле мин 2 бүләк калды тапшырасыз, һәр аны тапшырып кирип китәм.
Ни өчендер марафончылар алкышларсыз төшеп бара. Сизәсезме сез? Безнең күңел түреннән дигән конкурста ике тагын шундай бүлеккә лайык калды ике кызыбыз. Аларга безнең Белем рухы һәм Татнаны үстерү фонды компаниясеннән тагын өстәмә бүләкләр тәкъдим итәсе килә. Шаллы шәһәре Адымнар мәктәбе 2 укучысы Хикматуллина Алина Айдар кызы һәм Шакирова Зәринә җитәкчеләре Камаева Эльмира Рөстәм кызы. Бүләкләр менә пакетны ялгыш биргәнмен. Алып чыксагыз яхшы булыр икесен. Яршаллы шәһәре Адымнар мәктәбе кызларын алкышлар белән каршы алыйк. Җитәкчесе дә биредә рәхмәт сезгә шундый тәртипле, акыллы, белемгә тартылучы балалар үстергәнегез, тәрбияләгәнегез өчен. Кызларга бүләкләр истәлекле. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Истәлеккә фото. Тырышып укыгыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Уңышлар алдагы көннәрегездә дә. Ә хәзер инде сәхнәбез түренә матур җыры белән Әлфия Афзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурс җиңүчесе Алмаз Хөсәйновны чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыйк Алмазны. Мәңгелек мәхәббәт, әнинең күзләре, юлларга әйтелгән әтинең сүзләре, шунысы